Туп футбол манежі қырында республика оқу йортларынан келген 7 команда ойыншылары, олар зона этабы жеңушілері, тілеклері бары бірінші орынға шығу. Мұның үшін тұрышып әзірленгенler. Соперники сильные, но мы победим. Аграртехникумның футбол командасының финалға шығуы бірінші тапқыр ғана түгел. Мұнда физик культура оқытушылары Анатолий Григорьев, Лилия Шарафуддинованың үліші зор. Мұнан тұш спортчылар туп манежында тренер Юрий Никитин қолы астында да шүгіллене. Безнең футбол командасы гел булай, без гел катнашайык шундый соревнованияларда. Тренировкалар кич белән үткәрәбез. Рәхмәт яусын директорларга залны безгә биргән өчен кич белән егетләр килеп тренироваться итеп китәләр. Без дә алар белән идек. Дружите со спортом. Спорт помогает достигать вершин в жизни, быть здоровым, сильным, крепким. Я желаю вам уверенных игр, побед. Шундай сүзләр белән спортчыларны сәламләп район башлыгы ярышларга старт бирде. Беренче булып футбол кырында Мамадыш һәм Саба очрашты. Узган елгы спартакиада җиңүчеләре Оршәкилияте студентлары быел да беренчелекне бирмәү яклы. Бу ярышка икенче тапкыр килдек. Теге елны чемпион калганы, бу елны да Алла берсә шундый исәп бар, чемпион калырга. Алла берсә җиңәр. Футболчыларның омтылышлары юкка булмады. Оршалар кабат беренче урында. Минсәлә педагогия киллияте командасы икенче, Нурлатлылар өченче урыннарга лаек булдылар. Гөлназ Хәсәншина, Алмаз Вафин, Нурлат хәбәрләре.